татарлар дип калган, но потомки Чингисхана дип уйламайм. Безнең хәзерге тора торган авыл, менә бу җирдә яшәгәннәр руслар с боем дип әйтәбез инде татар халкы элек-электән боевитый булган, и аларны куып чыгарып, үзләре шуннан шунда яшәп киткәннәр. Хәзерге без тора торган җирдә монда булган, значит, каеннар. Кешеләр ипләп кенә генә каеннарны корчевать итеп, өйләр салганнар, халык күбәйгән. И менә хәзер безнең авыл халкы югары егәнленең именно высокий берегендә яшиләр. Руслар киткәннәр дальше шул ук егәнне елганың буенда, ну дальше. Кругом безне руслар чолгап алган, ну рядышком руслар, ну без алар белән бигрәк тату яшибез. Совместные браки безнең бар. Алар, значит, килен итеп алалар безнең малайлар. Кияүгә чыгалар аларга. Бер дә начар түгел, без бик тату яшибез алар белән. Татарлар килгәннәр бу якка дип әйтәләр, ел яктан. Ел яктан килгәннәр, оя белән дип әйтәләр, әйме? Племенами, үзләренең хайваннары, үзләренең маллары, үзләре бөтенләй килгәннәр, Урал тауларына чиклем килгәннәр, и значит, әйтәләр, что алар бигрәк көчләре беткән, и шуның өчен әйткәннәр кайсы бирләре, без дальше китмәйбез, без калабыз шунда. Ну алар калганнар уякта, кайсы бирләр әйткән, әйдәгез Урал тауын чыгып карыйгыз, анда ниндәй тормыш икән. И килсәләр, монда күргәннәр, яшиләр икән, менә хан, томан, синенцы дип әйтәләр, әйме? Алар монда килгәннәр, и алар белән көрәшкәннәр, сугышканнар, әйме? И значит, аларны куганнар северга дип әйтәләр. Хәзер алар безнең севернее живут, әйме? Но күпләре алар белән бигрәк инде аралашып, бергә совместный браки, и без шуның өчен как бы шунда калган. И безне татарларны, менә дагы татарларны әйткәннәр сыпыры дип, сыпырлар. Казан татарлары инде без аларның культуралары белән яшибез, без алар белән безнең тел одинаковый, әйме? Аларның җырларын җырлыйбыз, аларның, значит, алфавиты белән яшибез, әйме? Казан татарлары безгә как бы нимә дип әйтик, бигрәк якын.